Әйдәйләнеш biz тапшыруын башлап җибәрәбез һәм бүген бездә Рөкыя. Бу мен булган исәнмесез? Әстәгъфирулла, күрмәсәм лучше булыр иде шулай да Рөкыя. Әйтегез әле, сезгә нинди ир кирәк? Аның акча-букчасы никадәр зур калын булырга тиеш? Ay, беләсезме, бу шундый авыр сорау. Миңа калса, минем өчен, миңа 4-5 миллион сум акча эшли торган ир-ат кирәк. Беләсезме, шундый баһадир егет кирәк. Мужик та булсын, акча да эшләсен. Yo, сезнең таләпләрегез бигрәк катыймы? Башта үзегез турында әйтегез. Кайдан әле сез, Рөкыя? Мин әйтмәдемме әле? Мин Кәкре-Бөкре районының Кысыр-Сыер авылыннан булам инде. Кечкенәдән хезмәт сөеп үскән бала инде мин. Шундый хезмәт яратам, ир-атларны особенно яратам. Берәр белемегез бармы соң сезнең? Беләсезме, ул ниндидер тулы бетмәгән, тулы булмаган, ахырга хәтле барып җитмәгән бер сагапатуны укып чыктым инде мин. Кирәген тапмадым мин аның, кирәген күрмәдем. Бер подружка посоветовать иткән иде, шуның аркасында гына кергән идем мин анда. Да и вообще бүгенге көндә кемгә белем кирәк соң ул? Менә белә кеше бармы? Әстәгъфирулла, моңа йолдызларда булышмый бит. Ну, минем кебек кыяфәтле матур кешегә белем кирәк түгелдәдер инде.